Башлы бул шул фотодан, шу фото а беренче этаптан, а икенче фото кайсы анын артыndan, ол икенче этаптан. А шу җирләрдә 20-21-нче елны, 22-нче елны без са автор белән, Ренат Абянов белән безнең Дөнья Назаратта ул исли Мәдәният департаментын башлыгы белән олды тарихчы мин кебек без ике китапны бастырдык. Кызганачка каршы бір китап бездә инде битте битенләйгә ул әйтелә русча Темников крепость империй. А аны төрле шәһәрләрдә, әлбәттә Мордовия якларында, Татарстанда да, Саратовта да аны белән бергә презентацияларны үткәрдек. Анары чәке бездә икенче китап чыкты, ул әйтелә Тени Касимов Ике кетап турындам кин болса, мин дигән сүләрмен шундый аман бездә экспедиция şekле белән бүген булар фото сүрәтләр белән бергә ике шул якын якларга кайсылар Ризань Әлкәдә, Касим шаһәре бездә хәм төрле Сасу районында, Ермеш районында, Кадым районында, аннан безнең тамырлар чыккан, аннан Мурза Гайләләр чыккан, Кудашовлар, Сакаевларды, Кудаяровларды. Мамлеевларды, хар шушы яклардан чыккан резаия алкасından һәм мардовиядан. Мардовияда без йередек ну шундый мәхәбәтне Мардовия, Темен районы, Тарбей районы, атюрива районы, шушы районларда татар авыллары сакланы иянда безнең якташларыбыз яши. Мисалян бүген безне белән безнең чарада Мингабик Шат, Аюб хаҗрат Бибарсов, Аюб хаҗратның тамырлары,

а нәселләр чыккан ахырда бу иде 1830 елларда кайчан аташа валына Чыкмагуш бегенгей Чыкмагуш районына келген татарлар келген алар шундый Кенежов авылынан Иске Мансырь авылынан хазыр ул Дүбәннов горталкәсенә керә ялар Башкортстан якларына Приуралияга күчәттеләр. Ул шундый вот төрле валналар, төрле дылкыннар ошлай татарлар шушы яклардай күчтеләр и вот бу фото без ясадык авылда ул әйтелә татарский лундон зубово полянский районы бу мордовияның чите инде шундый зор район урман районы и ике фото алар бер берсенә ошыйлар вот икенче фотоны без ясадык авылда кайса әйтелә толстикова или татарча тустик тустик бу касим яклары и вот ике йырт кайсы саклана ике татар авылларда ул шундый инде бездә ну обложкаларга тегел инде ну бу беренче инде презентацияларда без аларны чөнки шул инде от, агач яклары урман яклары каян безнең тамырлар чыккан шул урман яклар далалар анда юк таулар анда юк анда урманлар и урман якларында татарлар үз ислам динен үз Милләтін, үз дінін, иншіктір көрсәті айлыр. Тустий кавлымда, мисалян, Йртларда кюб нәрсә калган шонда істилікләр айлар калган а шонда койлған Аллах сөзі, ну, ол, какби, набарод койлған, Аллах ісімі. Йушлай Йртларда, франтонларда, азбаларда, алар үс...

Альбетта качан сюз бара. Ну вот тагында, вот бу вот буерт индешлай. Олничек бетен во всей красе индеши келе. Вот шлай. Айлар блян, Аллах сюзе блян. Тусти кавала. Ука елгаса. Ака елгаса. Кстати, а, касим татарлара. Айтелер ука тегельничек адабитель да. Айтелер нектер эва. Ака нейтелер эва. Вот шлай. Амен фину горчаничек Вот ука у янында, Гасиана да, баранга, татар, авылы волоса кланган, а нун яртла Альбетта качан сюлибис, кетаплар турн да вот кетабы без тени каси ханста и кенче кетаб темников крепость империи. И кседа безде алагашекер презентация блян оздалар э инде Казанда да милли китапханәдә дә. Биринчідән без шул китапларны киләдик тапшыруга, кешеләргә кайсылар турында без яздык. Әлбәттә Касимда, Мордовиядә күп презентациялар, чаралар үтте бездә. И, шул китапта без әлбәттә картаны койдык. чөнки сүз качан, башлана? А, тарих безнең турында, безнең тамырлар турында инде русча төшмәслән апальцык шулларга туры тегел керек, күрсәтәргә. Вот бу яклар безнекләр. Шонда без да регион, кера без нен экспедиция азгына и азгана, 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 таганда тубе Новгород алкесе, ну бренича волгана. Башладак без узи без нен ишлер без Рязань алкеде, резань алкеде сиз блясис альбетта касим шере, Но, резанял када и кешонда инде группа татарлар яши, касим татарлар яши, аларны яхшы без билә без алар турында язды. Фрида Шерефуллина уз кетабын этнографикик кибез аларны турында билә яхшы. Атаганда төрле районларда сакланган төрле бу Эч район, Сасу районы, Кадым районы, Сасу это Сасовский, Кадым районы и Таганды Ермиша районында татар мишерләр яши. Бурынгыдан алар кайчанды Касим ханлыгына но аларның телләре дә иберсәк мәдәнияте дә Касим татарлардан үзгәчә. И вот аларның яклардан Башкортстанга, Приуралияга, Уфа якларына күчә башладылар татарлар. Касимнан тегел күбесә а вот именно шул яклардан кадым татарлары. А нинди шунда авыллар сакланган? Ин зор шунда авылы Бостан, Бастаново авылы, Улсасу районында анда ике мәчет саклана. А узга бик бик кичкенелер, авыл, инде шунда картага биз койдык, аны но алар картада алар койла эмен урочище, урочище. Орман ичинде сакланган жер билелер кая иди бу авыл, даже зияретлери сакланган, но кишилер анда яшеми. Вот, мысалы, молочный гора татарча, аны итейлер молочный. Шушу молочный авылыннан татарлар кучителер, вот сюлядым инде 19-й гасырда, хазыргы районына, И шонда авыллар, анда молочные молочные городан, это вот молочный городан, Ну бернича гаиля берничә калды, Ингулатовлар, шондый фамилия, Кудаяровлар, алар шул авылда саклыйдлар шул авылны, ну инде качан хрущев Брежнев заманында ликвидация неперспективных деревень шондый компания башланды, аларны үзгә авылларга, райцентрга күчтеләр. Хәзер бу авыл юк. Ан зираты сакланган. Аның янында Богданово авылы Богданово шундый Богданово авылында Шيرينский нәселләре, Крымский нәселләре яшәгән. А тагындан да Караулавылы Караулавылыдан Семинеев нәселе, Семинеев ССГ барча газгош фамилияларын беләсе саларны алар, Мырза нәселләре, алар сакланайды дә шул авылларда яши

Ачавыл ол зор авыл, аннан күп нәселер чыккан, фамилиялары шонды Бурнашевлар, Табеевлар, Фикрат Табеев шуш авылда туды, Бисеровлар, Каиповлар, тірлі вот шол фамилиялар. Алар бу Ермиш районында яшаген. Тагында бірнече авыл кичкенелер иди, Иванку авылы, например, Иванкова. Аннан би катаклы Башкорстанда хамасы шол нәселіні Кашаевлар. Кашаевлар Иванку авылыннан чыккан. Вот шонды фамилиялар алар мындагы яшиидлер мында районларда нек без Түбә Новгородны тагында алдык. Элекке заманда шул жерләр, кая хәзер Вознесенский район, а Нижегород, Түбә Новгород алкасында ул керә иде. Тимен аязына, Тимниковский уездга, уезд Тамбовской губернии. Сон совет заманында ул бу татар авыллары и вот алар шулай Горьковский алкагә лактылар ары, ике авылны, эч авылны самдел Милсетиева, Княжева, Бутакова бы сара кергенде контакт сга ничек карытатарлар бик аз гына калган. Ну, барыберләр бар. Мисәлән, аннан шу ул яклардан Книжов авылынан, татарча княжов авылынан. А Исеево алар Башкортстанда булдылар Исаевылар, шол населеннән чеккан муфти хазрат Габдел э хазрат Исаев кайсу уфа муфти сийде безгә Вот шел кинлерда, качан, без нефса ханум были, их лес мечет им дейдек. Альфред Хазрет, Альфред Хазрет курсетте шажерасыны саифларнакан. И анда Хазрет узде муфти Хазрет, койган ган шунда цветной калям блян темен тамаран узникен темен. Хотя у туде уисте она на таба баларынде уфа якларнда уисте. Ну бар баралар саклыдлар тарихны что алар нун тамарлары темен якларнан чекан. Вот алар анда идлар и сейфлар, мандаблдлар и Тагында бір нәсел бар бу тата кавылында Дивеевы. Вот бу кавылында шул нәселдән чыккан, ну, алар инде хочалар иделәр шон җирдә кая хәзер Дивеевский монастырь. Ин шонда атаклы Рус православы монастыри бу аларның җирләре булган. Шонардан Дивеев монастыре бу татар исеменнән чыккан назвасы исемен монастырныкан. Алар муسلمан булып әлде ошол бу тата кавылында берничә гаилә саклана, изәретта баралар нын кабрлары и тагында авылыды милсетива кайсы кайсында милсиватовка вот монда иде о алар инденда анда татарлар шул авылда юк вот бу шондай рязань алкасы тагында түбән новгород алкасы кая без якташлар без тирала беләсез түбән новгородта сергач татарлары бу үзгә тарих үзгә якларда үзгә районлар а вот шунда вознесенский районда Самый-самый шунды Юк инде нижегородской области, анда бернича татарлар калган. Кызык казак болда, ну казак тая, кызганычта качан без Файханский окуларга килдек, тубан Новгородта сүйләдек, а андагы краеведлар, андагы тарих белучеләр Вознесенский район турында белмәдләр, анда татарлар яши. Алар вот, бу без, бездәнгына буны белделәр, шунда инде хәмн амэн генә научны открытие икеле. Чөнки алар Ирак Нижний Новгородтан, алар якынрак Мордовияга. Мордовия турында инде сүйләргә беткесез. Сез үзегез күп кеше идегез, анда итерле мәжлесләрдә, Мурза мәжлесләрендә, темниковта беләсез инде көрдігі сүзегез, кем білмей ну, вот, бу районлар ненде инде, ну, самы инде, самы тамыры инде тімен. Кайын біз, нек біз айтты кетабыбызны темников крепость империи, кала, кайчан біз келдік Янгурас авылына шонды барауыл, Янгурас авылы, Анда без бро кутуче да еда, кое инде краевед кутучы И шо лу кутуче блян сюляшь в вот олень гура Ол килде, кан нан ну инде кая барасыз? с калага, ол сыры без дан. Без ойла не кала. Мэски ау мол кала, саранск мол кала. Оказывается, шел темен татарларда хазерге сакланган темников кала каладе пейтерге. Алар до сих пор, аны на саклы лар, баш каласы кебек. вот Тимніковскі княжысты шекиляларынын башындаларынын хатырында шол калган. І шонардан біз ойладык кетапнын отшол ісімеді болыр Крепость «Крепысь», «Кала» рус тилдэ. Шонда бикю павылар, хар инде інди үз тарихы, мисалян, Идеев авылы, ол хазыр практически сакланмаган, аннан халык үзге авылға кучы татархан авылына, но Идеев авылы, татарши авылынан, аннан тамыры бізден атаклы язучы Амирхан Амирх Мысалян, алар Еникеевлар шол идея авылында яшаган иделәр, и алар сон Каргалы авылына, Башкортстанга, хәзерге минемчә бу Булгава районы, алар ары күчтеләр. И вот шондый вот бартерле авылдан ниндидер Башкортстан белән элемтә. А Дашкина авылы, Дашка авылы. Шушы Дашка авылыннан инде мин белмим Башкортстан да якларда бармы? Инди булса да элемтә. Ну бар, да Дашкалар. Ну, бар, мәсәлән, урта әләзәндә да, вот дашкинлар алар, да алар шуша авылның тамырлары аларныклар пензе якларында. Терлі авыллар бар. Вот Дасаев авылы, мәсәлән, Дасаев авылы турында біз инде шонды бір сәк расследуване кебік ясадық. Мен хатерлі балачақтан, што Дасаева татар авылы, чынкі бізді туганлар бізді, ідішінді Тригулов нәсілі, Кайсылар ну, мин көрәдем аларның документларын, алар әйтте әйтләр, біз тудык жегірменші елларда апалар әйттілер. Шол Дасай авылында, келдік Дасай авылына аңда, Қар күшілер әйтелер, татарлар ешемеген қайшанды, ек үйді бір қайшанды татар. И үзге татарлар, үзге авыллардан қайсыларға қазір алтмыш, жетмеш еш әйтелер. Ек Дасай авылы ол тұқы есімі татарыныңы. Мұй давыл русыныңы үйінді күптән қайшандыр, может быть татарлар ешеген. Но мин вот все равно и там ёкол та тара олей. Без ередек, ередек, ередек. И бер разбада без вот тара керега санда би картка на рус карчек бар Олга на нидрейтер, да или нет. Керде канара ол инде качтен сюли, но баше шли. А, и ол, и ол эйткен татарски угол иде. И керсет такая. Я и там, да, дырыс тригулов лария шаган, Вот. И оказалось, до Саева Дерес тоже татаравала, и бы сам карта картага Таганда вот из Каковыляя была, Ларна нэсэлэ, Тювеева, бик. а шонды хазерде кечлевел авал, ТВ авылында иң иске Мордовияның мәчете. Ну ин иске Башкортстан халкына бу кызык инде булар чөнки сездә бик атаҡлы биналар бар, иске мәчетләр бар, Мордовияда мәчетләр искеләр юк. Мордовияның иң иске мәчете мендә 913-нче елны гына салынган. Тои дигер менче гасырда, кирпичтан, ну алар аларыны аны бик хөрмәт ителә рол аларының өчен иң иске Шол шел авалар инзорлар Караева и Тювеева. Караевалы, Тювеевалы. Алар сакланалар, зор авалар, анда көп киши яши. Узге авалар, конечно, кичкен арак бірсек. Узге районлар, бу инде тимен яғы, тагынды, конечно, шонда Краснослав отыр, яғы мұнда Атюреева районы шонды бар. Атюрива районда Татар Тенеш, Аллагул авалы, Юне авылы. Ә, тагында районында Сыркыда сырқыда каян біздің атақлы yазушыбыз шағырыбыз хади такташ ауылы. и вот біз бітірдік біздің экспедицияларnы четтa sшонда нdi татар лундан горенка кочетовка бу зубово полян районы мордовияны зуба aytalar зуба районы ол endi пензе әлкәсі bilan yaqin шонда пензе alkasi endi башлана, и вот шунда біздің biznin тамамы тамамы чынки андай инде башлана өзггә регион и андай инді ничек әйтәлер еренски мишәрлер деп әйтлі. Шол екларда яши Керески татарлар. сонда әлді Шлай от Темниковский район Темниковский татарлап ол карта бізді экспедициялардан сакланган. Ну Әлбәтттә качан ббілей біз бізнен инде архитектура, бізні истәлекләр кая сакланган, касим инде ол ин шондай аталы жер, чынки касим сакланган урта газырлардан бізні биналар. Кем касим да ида, конечно, харва кот касим гай кли кай таргаченки, бр тапкар бр шонды сафер джид ми татаркшена касим кли таган манарага менергя мин биг тлим что кем касим да льде ёк ида барага с касим касим, конечно, татар джанун биг ача. Мен бу фото сюретте инде ида ларнан изге атакла а биналарга хан мәчеты и хан манарасы. Хан мәчеты, конечно, бик тегел, ол Екатерина патша заманындага салынган чөнки аны сүт 18-нче гасырдан и 18-нче гасырның ахырында ук яңга кат салдылар аны. Ул ошонардан инде, ну, Екатерина заманында салынган, ну, манарасы калган урта гасырлардан ханлардан калган Хазыр инде әйтәләр мен Шахали заманында аны салдылар, илкә заманда әйтә иделәр 16 гасырда. Кем дир әйтә? Кайсы гасырлар шундый инде дискуссия şekлидә. Да? Фарид Ахмедгалин Казанда шунда археолог ул бик күп яза шул турында. Ул ойлый что бу салган Касим хан заманында, тигел беренче хан заманында, тигел Шахали ханы вакытында. Тоесть бер гасырдан сон. 16 гасырда, 15 гасырда тигел. Аның янында ул стенә А бу Шахалиның тәкиесе Музәлей, Касим төлендә инде Касим якларында Музәлей. Вот шул комплекс şekле, и шунда без качан экспедицияларын үткәрдек. Әлде хайкал Сүмбикәгә салынмаганы иде. Хәзер шунда инде коюлган безнең һанша Сүмбикәгә хайкал очлды. Бик шул тарджественә чын ки бар шундый гаяәт шул Касим якларында вафат булды шол якларда күмелгән. Но археологически мы не дебол тарихтан, феннен, что факт вот конкретно каянан кабирека, кумельген мол бу таки еда шахали блен бирге, инде точно сто процент без айтельми инде халык тарихында сакланган истәлек. Хазыр Касимда тагынды бір мәчет бар, аны янг мачет деп айтелер, ол джигирменче гасырнын башында салынган кирпичтан, Дуймакаев сәудәләре шулай салдылар аны. Анда күбесе намаз үтә хәзер. Күбесе Бейремлер, да, ислам тормошу, шол янга мечетте. Хан мечетте ол мусульманларныка, ол Диния Назаратка хазар относится, ол собственность Диния Назаратныка. Но анда намазлар бик серия кютелер. Терли зор бейремлерде, зор конаклар килевче. Шла инде, ну, бирнича, елында бири ике, ичкат хан намаз оқтай. Ашонда харчи манамаз уйта. Вот шонда инфраструктура мусульманныкы шонда. А мин келедим айтырга ке, вот рус кешләр, милләтләр, алар беренчедән мәчетләр өчен киләле. А чөнки Касим ул ин кызыганы ке вот шул тарихы. И татарлар хәзер аз калды, бистә дә алар анда саклана шонда бистә, бу бистә орнысы татар бистәсе. Кстати, Касим телендә әйтәләр бистә тигәле бисти татар бисти. Шол шул бистига алар киләләр и һәр вакытрыш ара. Где здесь ханский мечей Где мавзолей? То есть төрлек интернеттан, безнең китаплардан, үзгә кишләрнең кетаплардан шол Касымны ин татар шунды, ин татар тарихын излеп ирйләр. Шатлыкка бик күп кеше Казаннан, үзгә яклардан, хәзер машиналарда түбән Новгородтан специально Касимга килә, Касим а тарихын килләр Бу инде Шахалиның тәкиесе. Мин белән Башкортстанда әйтәләр Кәшәнә мавзолейга да, а Касим якларында әйтәләр Тәкия, Тәкия мавзолей. Касимда ике Тәкия сакланган, бу Тәкия инде 16-нчы гасырнан Шахали үзе үзенә шул салды үз тормышында әлде. Анда ул күмелгән аның хатынлары, турыгы туганлары и шонды вот әйтәм тагында да Риваят калган Әмән Сүмбеке, безнең ханшыбыз Әмән вот анда күмелгән. Ну ташы юктыр. Кайсы бы без Ташларны караган еды. Хасайн Файсхан бізден атаклы галимы был 19 гасырда. Билиминов, Зернов, тірлі археологлар. Хазырге тілбілі учелер муллалар андагы Рашид Хазрат Бултачеев бітінісін андагы Хазрат ол Алясхарны бітірді. Ол бик якшы гарап, тіліні біля гарап графикасын. Кемді таба алмады. Вот, ну шонды сакланган сюжет. А бу узга такия бирса, Касимнан ну бир ике чакрым узга жерден, ол Касим ягы, Касим шаары да Афган Мухаммед Султан. Афган Мухаммед Султан ол иди Хива якларыннан келген, Урта Азиядан. И ол Мәскәвде яшаген, бу 17-й гасыр. Июльде Мәскәвде аяның хатмысы аны кумде шоу мусульман якларында, и хатмысы шонды вот шонды мавзолей салган бумызолейна инде галимлар әйтләр искусства ветлар сәннггат белүүчеләр. Әмән анарда и шарыкшондды стиля бар и русской узоры чекеекк ризанский от анын шонды инде. Эклектика шикелле. О касимда старый Пасад. Касимда бол сагыз, афган султанмвзолей старый па посад әййтеләр шндды орнысы, Бу Инийске касимнын ягы, тау башында. Кзак ал Касим як ну керек шундый зур зор крюк ясарга 40 чакырым, чтобы арчыкларгә чиккәндә инеш бара акай улгасы янынан кирма ярамы, шәһәрдән керек шулай. А воллар саенары җитәргә, ну без рисковылар игатьләр, біз кышын ара прямо инеш янында үтеп, ике эч чакырым үтеп килдек, бу мозалены gördük, а сон язымда туш аны А, касимда татар зереті сақланған, бик касимда а, от капқалар, а, алар бік анда шылай енді. Касим ханлығына кібік, стилда кібік. инде 19-ші ғасырда кашан ханлық ек еді хан заманында. Но бай кішілер от келейділер шылай әмен касим заманын көрсәтірге, касимның тарихын көрсәтірге. От шонда ескі зерет бар шунды тагынды тәкия кайсын нектор татар дөньясында бөлми халк. Бу тәкия Шакулов нәселеннеке. Шакулов нәселе алар Мухаммад алейхиссаламның гаиләсеннән алар сәйтләр. Татар сәйтләре сийди инде русча Алар аз бездә Сибир якларында бар әлде берничә вот а Касим якларында иде бер гаилә Шакуловлар. Мин әле койладым, ну ничек вот каян бу тарихтан, аларнын доказательны доказательны базы. Ну алар шажарыны көрсәтләр касинда аларның туганлары и шул шажарадан көрәнә, что Дерез бу Шакулов нәселе чыккан Мухаммад алейхиссаламның гаиләсеннән, что алар сәидләр, алар сәид тамырларыннан чыккан. Алар аларның нәселеннән тагын да бик атаклы бар иде. Кеше, шундый Фатима Султан, Фатима Султан улы ахырчы касим ханлыгы. Ну, шонды ол біраз сүйінбекәге ашаған анын тұрмышы, чынке анын ұлын чонғындырдылар. Сәйіт Бұрханны ол Василий Арысланович деп аталайды, енді Касим ханы. Әнесі исламда қалған, әнесі анықы ин ақыршы Касим ханлығы болған. Петр заманында 1681-ші елінің ол вафат болды, анын үлгені білін Касим ханлығы сүртілді ол күмелген иди узге жерде, но анын туганлары Шакуловлар вот шел жерде күмелген. біз бод, сюжетта ө, тоқты біз, чинки Шакуловлар чингизитлар белән вот бірге керделәр, да, біргі айлы чингизитлар, то есть Касим ханлары хатынна алдылар Шакулов нәселінден чингиз ханлының каны Мухаммад Лейсалямның каны вот бірге алар шел гайлы да кірділер, и аларда вот Шакуловның каберләре ул инде 19-нчы гасырда кырылган шул тәкия ул иске тегел. ну алар аны көрәсез ясадлар әмән иске тәкияләр кебек. Вот бу тарих, историзм русча аларның өчен бу иде бик важны алар. Карыдлар аничек касим тарихиндә ясыдылар биналар. А без хәзер акчалы кишләр давайте шулай ук ясарбыз. То есть вот бу касимның тарихы, касимның Мәдәнияте хан заманнан ул сакланайды и 19-нче, 18-нче гасырларда ук шул шәрдә. Вот аларнын гайлядан, инде кызганычка каршы вафат болған апа Фатима апа Тугеева, ул Шакулов нәселеннән. Без бу фотоны ясады канын иске татар йыртында. Ол бисти ягында, бистәдә инде яши иде, агач йырта, нараттан шундый агач йыртында, зор агач йыртында. И ол бізні каршалды, безгә шул Шакуловлар нәселе турында сөйләде. И без накаршалда и фото лар фото рисем Вот шонды иде без дека за клуби и без шонды инде ну наверное ин карт шонды касима пасаблен ол мен до того зиз по моему джигерми джиденчи ел дан иде хазрана ринди иде иде. ол шуляде бізге. Бір А бер момент бер минут касим теле берсек Айролабызның телләрдән, мишер телләрдән, әдәби телләрдән Касим телне беренчедән анламый киши. Ол бик кызыклы тел, чөнки алар сүләгән вакытта берничә, ну, первый слог инде аман жытып баралар, әйтмиләр берничә сүзне. Ну, мисалы инде вот шундый, мисалан әйтергә Картэгел ар, мисалан, ар бара. Вот, анлагасыз ни ул бара да. Шоннан гына соң А, англисән вот аларның теле бер сәк, бәлки бу инде дерфину горский белән мин белмим, шул инде, конечно, тел биләүчеләргене айтерләр, ну, Касим теле ул, шунда собником тара татар телләрендә. Аларның шивасы, аларның говоры. А вот, э, бик казак голлары да аларның вот бу сакланган алда берничә кеше бу телне хазер белә. Үзгә кешеләр алар мишәр шивасына кердләр, русча сүйлиләр. Вот берничә кеше, бер 10 кеше максимум 10 он бишкеше мәсәлән алар әлде иске шол касим телен саклылар яны шул телдә сөйлиләр бу инде татар утаралары мин фатима султан турында сөйләдем шундый авыл бар царицына авылы татарчаны бием сала әйтәләр шушы авылда әйтә язгы вакытта фатима султан күчә иде касимнан үз сараеннан шунда язгы айларда аман дача летний резиденция шикелле анарда иде Анары шунда балык таба идлар. И вот шол авыл хазырга чеки сакланды. Альбетте бу биналар инде. Янгылар, ну вот авылдар, руслар да татарлар да айталар бу Фатима Султанның авылы. Руслар ана айталар Фатима Султан тегел, айталар Султан Сиитовна. Шлай аны аталар. И анын турында анда кюптерлі калган риваятлар. меселен, эмэн ол каты ханлыгы. Аны и ханша шунды каты аби. Амен ол кишлерні павозкага кире алашалар кебек шулай айтайдар. А, кемдер айтайм, узгайч амен, бик иды нычка, ну шулай инды вот шунды мифология шарнеке. Кемдер айтайдар, что ол русларга бик якын иды, рус монастырларга жербердин, ну, ислам дидда калды. Вот тарелы ривайетлер, а нун турнда сюле бар. Ну ульде ол мусульман болу аны мусульман зиретте шол старый пасатта вот каймин курсатта Афган Мухаммед Султан такие янанда анун кумдилер анун мана кабрлер анун такие лер хазр гечеке саклан маган. Блялер только вот Афарит Ахмед Галин хазр тапта ну такой фундамент шикелле кая бу такие са хана Расланнака и Фатиманнака саклана ида. Бу мечет шаруна волнда подлипки рущает мышле нарат гачтан наратлардан ясаган шарун авалы не ми, бу фото сюретным койдым шарун авалы бізге көрсәтә ширинский нәселі турында ширинский нәселі му авылда ешеген хазырды бір нечек бар шол фамилия білен хазыр бу мәчет керешли, шкерешли ал тоже бізні дейін азарапты бізгакера анда намазлар үтә вот и ол бу Таштан куелган мечетлер касимда и вот бу кичкене гене мечет подлипки авалында ол инде шонды и натаклы Бу инде бізнің якташлары біз нечек яши, аларның сыфатлары хар жерді, татар жерлерді кай біз иды Кризань әлкеді, Мордовия да кишлер сақылылар, конечно, гереп басылган, гереп тілінде изгеке тапларына. Качан біз аларның ұқи башлы біз кайсыдыр аларны кай изге китаплар дирес а изге китаплар тегеле мәсәлән жадид уку я китаплары терле әдәби китаплар гәрәп буквалары белән басылган гәрәп хәрефе белән кишләр гәрәп хәрефне белмиләр и алар ойлый што бу изге китап реликвия шикелдә аны үздә үдә тоталар яблыкларга бәйләп а вот бу гаилә шушы кран белән кайттылар шушы изге китап белән кайттылар Урта Азияға киттеләр Таджикистанда анда яшәделәр ик соң туган авылына 9нчы елларда кайтылар Бостан авылы Бастанова. Йошлай вот төрле истәлекләрне саклыйлар безгә күрсәтеп. Кабер ташлар анда бар, вот хәзерге салкын әлде вакытта Тархан авылы шундый авыл бар Рязань өлкәдә. Аннан шундый нәсел Кудиковы мәсәлән, тоже Мурза нәселе Кудиковлар алар чыкканнан. Вот и алар анда бик зур зиярат итерләр иске ташлар әлде саклана анда. Вот фамилиялар мин киләдем күрсәтергә, да мин аларны шулай инде әйттем сезгә. Доказательный база кебек. Кабрстанда зияратта нинди саклана фамилиялар, Сакаевлар, Семенеевлар, бу төрле нәселләр, кайсыларны без беләбез Башкортстанда, Мурза нәселләре, алар вот шунда яшиләр, 20-нче гасырда яшиләр, үзгә вакытта и хәзер дә әлде. Авылларда табарга можно сакаевларны үзге кешеләрне кайсылар шул нәселләрдән чыккан. Бу зор студенец авылы большой студенец әйтелә э, руща Сасу районы Сасовский район Рязанской области аннан э, Стара Абзанова авылына Екатерина заманында да 18-нче гасырның ахырында татарлар күчкән э, Уфа якларына Стара Абзанова районына да күчкән. Эйе, вот шол шол авол дан аларн Да семинеи алар бу инде дрестен, если биг точно әйтергә алар шол авол да алар кучкан бу аволга студиенска. алар прямо ин бу аларның авылы Тагынды да бу авылда да и якан аволлар да яшеген, шон ден насель се сан се шол цена илгасынан цена река да И буавыллар анда, вот Сакаевларның иске бір, бір от шол таш ерты сақыланған, татар ерты. А, бізге сөйләділер, ол салынған 19 чын ғасырының ортасында, анары енді почти 2 ел, ол еді 2 этажылы, сон пажардан сон агач этажы сөтілді, и от қазір таш ерты сақыланған. Авылы үзе кичкенә татар кешеләрендә яшәми хәзер. Андай руслар да практически яшәм бер гаилә. Но бар да аны хәзергә чәкә руслар да татар дип әйтәләр. Әйтәләр, зур студенец бу татар авылы, малый студенец, ул рус авылы. Хәтта татарлар юк. Ул инде хәтер ланш ничә кайтергә инде пространство памяти русчатьмышле ул саклана шунда. Uh, ну вот что он дебер карта, так он дочки цена и что от да вот большой студенец, и вот манда бузия без кёрдек малый студенец хазрол не и анда да у татара тархан тинси упиналар узгей габу uh, Рязань самый почмаган да инде директан Мордовия башлана, на Мордовия Зубово-Полянский район. Элекке заманда, иске Россия заманында буыды да Тамбов губерниясы. Тамбов губерниясы Шацкий уезд Тамбовской губернии. Тамбов губерниясында татарлар көп аязлерді яшаган, Елатымский уезд, Шацкий уезд, да. Ну, біз вот шонда Шацкий уезд Тамбовской губернии. Совет заманында бу Рязань алькасы накерген еклар. И вот нинди кызык, Сакаевлар, Ингалычевлар, кемдер калды, ислам динин вот, например, янгалы чифлардан кеше чогунды, и чогынган чогунган кешлер, шол дошел салды. салга, салда, бу малый студенец, рус авылына кереп, и вот кызык, без качан бу черкев, ну, без анан тарихын альбетта билейдек черкевнеке, ну, ары кереп, от шонды козыклы, нерсене кердек шонда, Кумильген, князь Александр Янгалычев. И Черкевде, атакайлар, сюлилер, без нын татар татар князя Салган. Ну ниче кол татар, ол инде Александрий сэмлен. Но татарлар, шол якларда и тэлэр, ол татар тэлэн бэлэйдэ. И татарлар, анар мусульман татарлар, кэлэйдлэр, и татар чаны блэн сюлэшэйдлэр, и татар ерларны ерлэйдлэр. Бу, у рус князь га. А рус князь, мэсэлэн, иды э, уже узэты гэл чоганган, анан, аны на та бабалары инды чоганган но татар тэлэны анлыйдэ. Вот кызык шол ерларда. И бу черкэв, андай, эшли, малы Анда руслар гинар айри, ну тарихта калган амин мурзалар, князилар, мурзалар алар білміш ондай князилар салган, татарский князья дип салган. Мусылман тарихына куча Бу джадид мектаби бу авылардайды, Аджи авылында, Азеев авылында. Шолфотанын тарихы біг кызыклау, ол бізді гайлада сакланайды, чынки бізді гайладан бір апаларанда бу мектабта оқыдылар. Ну, сакланайды, сакланайды, И шо сон бик казык, качан мин соцсетига гану койдым, кетап язган вакытта, мин гэ ике яктан бу фотанын кисэклэрэ гэнэ. Вот шлай, орта кисэ гэн, нан индидыр кисэк. Бэр кэшэ Донецкэ язды, бір кеше Ташкэннэн язды. И я біз так, без буфота, без бренчика, то они вот вот полностью. А без дня не вот шла вот То есть, оказывается, шол кластан, шол вот кичкене мэктеп 1917 мэн дэ елдан бу балалар үсте и тэрлэ тэрлэ якларга юткиттэлэр, и туганлары, хазры правнуклары инде, яшилэр тэрлэ джерлэр И вот шол фото, ничек тэр тэрэ бол дэ вот кэзэк шон дэ. Хазр без да, проект, бар о букетаптан, чекан бу проект, качан букетапна, мы в тихазра Хазрат Гайнудин Кюрде, Оле, Анда без шол фото бар. Чернышов мячете, Чернышов кадым яклары Хазр фамилия на итермен сиз гайнинди фамилия я шаген Анда. Мовти Хазрат айткан нек бу мячет шла Джимирлган ята? Біз Без айтте ку Анда кем де бркше бу орман Анда кем де йог бу авлда. Оле айтте хотя баны Анда консервация ясарга. сарга. Бәлки туристлар туристы бәлки нинди болса, Бәйрәмләр әрәндә үтәчәк. Ну, хотя бы чтобы бу просто бина и с кабинат И вот ведь кенҗелна башланды, шунда реставрационны проект чик келе Чернышов мәчетендан субботник үткәртәләр. И хазар, вот Динә Назарат келе аны шулай сакларга, консервацияны ясарга. Безнең өчен фамилия кызык ни бахтиозинлар Башкортстанда бахтиозинлар алар да. исе дә. Вот бахтиозинларның тамырлары, алар шушы яктан Чернышов авылыndan Анда яшәделәр бахтиозинлар хәзер алар шундый бахтиозин кебек яшиләр Мәскәү шәһәрендә, Урта Азияда, Узбекистанда яшиләр, а Башкортстанда ут бахтизинлар алар әйтәләр. но тамырлары аларны кыш Кадым районының, бу Кадым районы, Кадымский район Рязанской области. Айттым инде беренчедән анда хәзер 1 25 кеше татар гына яши бүтән районда. Бу просто вот шулай инде кем юк иде безнең якларда. Кадым ауранлары, кадым яклары, вот шулай кезен, октябрь айында минемчә фото рәсемне ясадык. Авыллардан аз, кешән дә аз яши. Бу пычмак торы Мордовия гаягын, урман ягы бик корман жер. урман анда шундый агрессивный урман. Мисәлян берничә ел кешләр, чачмиләр будаена, ничә колхозлар заманында урман кирэ, урман бөтен исендә вәсап кешләр әйтәләр шул ярдәдә бездә иделәр колхоз джерляра хазар, анда урман юся. Вот шонды кадым района. Вот кадым районы тагында. Шонды рус авылы Труфановы паляны, анда іда, от теге якта іда, Багдану авылы, татар авылы. Труфановы паляны, да, біргіна ызба калган, рус гайлесы картлар яшиялар, бізге сюляган идлер Багдану авылы турындалар. Арала шайды бірге, анда тарайдлар ширински Крымский насилляры. Крымски бу, Татар Мишер фамилиясы, Крым татарлар тегел. Нө көрсеттілер, что аларынын тамырлары Крымнан чыккан. И шунды ревайетлер данда калган Крымский, Ширинский, Крымнан чыккан нәсілдер әмін. Вот. И а, алар, бу авыл аларынык Кадымский район, вот Багдан овылында яшейдлер. Куча біз біз Мордовияға, Резан әлкә білен хайрлаша біз, Мордовияға куча біз, кем Мордовияға Тимирчол білен өтейді, вокзалны, хатерда калдыра, бу Тарбеева поселка шонды, ну, Олшаяртыгыль поселок Тарбеева, анда саклана Агач вокзалы, и татарлар Мэскеудан, Маказаннан, Муфадан, Муртазиядан, Каянгана келейдлер, шол Тимирджол билен утейдлер, и аларга чылайды туган яклары шол Тарбеева вокзалынан, шонардан басаны кетапка кердек, кердек, кергездек, кишлерге бу Казак. И татар авыллары на кишлер уйта, устуган авыллары на бу авыл айтеля Большой Шуструй. Шуструй бу мокши тилинда иништен Шуструй. Татарлар ана айтелер узгача Кыштыру, Кышынтырырга. Вот, шула, шуны на нын исмы авылныка. авыл зорак, бу, конечно, Рязань алькады авыллар кичкенелер, шунда авыллар зорак. Бу инде вот тэмэн яклара, Атюриево района, Шунда инде тимен татарлар, Тимниковский татарлар яшейләр. Без иде кальбетте Хади Такташнын музейнда, беренчедән мәктәбендә, сыркыда авылында, анда саклана хатер Хади Такташ турында. Но самый кызык вот нинди, что Хади Такташны атаклыйлар, көрсәтәләр, даже шигырьләрен окыйлар, мукшы балалары. Чөнки сыркыда авылында татарлар уже аз калды, а авыл больше мукшы болды авылы. Рус тілді, алар аны тәржимәләрдә окыйлар и хади такта шул инде как будто булды шуны мокшы шагыр шагыр кебек вот ну анда татарлар да яши мокшылар да бергә шул авылда сыркыды а сыркыды тоже авылы бик кызыкланын магнаса исеме ул качандыр иде мокша җире сон булды татар җире хәзер опять булды мокша җире чөнки исеме бу сыркыды сургыт алар әйтәләр, што бу аның магнасы проса, проса, бадайдан, просадан дан, бу, авылда татарлар мы мокшалар мы проса ну истерейдлер, мокшительде, и мокшалар килейдлер, алардан саты палайдлер шону, под шон Ну авыл достаточно альдезоран, да, вот, хади такташнын, вот шол музея сакланать аны Татарстан, Мордовия, белән бірге салдылар, бу узбаны. Ол тарих узбасы тегел, хади такташ, качандр шол узбада йок иды. И даже узге ол пычмакта бавыл тарды, но музей бар, біз анда чыгыш ясадык. Бу хади такташ нын энисе, шамси апа. Хади такташ сагынайды, што шагырлар, вот терле вот шонды инды, нычка шонды ижат анын джаны, ол энисынен, энисы терле тэмэн байитлэрны, тэмэн ерларны бэлэйды и улы үлі билен улы наш калдырды шол истелек ол калдырма дол улыннан загра калды яшады улы вид отыз отыз бір яшта гене вафат болды да анисы шон рак этисы билен бірге от шонда сакланды хади такташны на нисынын музейда кем мордови якларында болса шол авылга барыгыз карагыз аны бол бик кызыклавыл ну анда бик якшо музей директор директора у ходи так та что Бу бик авыл, Бо узгавал урочайтля старая Алла Гулова татар чайтля Искил, Иске Иль. Бу безнен Иске Иль алар райтеле. А бо район ну якан анда конечно бұ район Кавылкинский Кавылка района. Анда узгя безнен зор кеше безнен безнен это биетке зор кеше ана не идтейдлер Татарнын батыры үз дзилкалерінда ол 40-чы ялынын ахырында, Хасан Туфан анын турында ітті, 40-чы ялынын ахырында ол татар адебіятні үз дзилкасында саклады. Бу Абдрахман Абсалямовнын авала. От Абдрахман Абсалямов, ол тоже ішол тимен татарлардан чыккан, анын авала Старый Алагулы. Музей анында йо, Анда клуб бар, клубтан анын турында сүлийлер, біг кызык вот Хади Такта, то есть Абдурахман Абсалямовы издин туганлары анда фотолар ясаган, а күп мәзкәвдә дә алар ясаган, нунда музей дә бар, бик музей белән дос. Аның нәнеге Альбина Абсалямова Казанда ул Казан журналын баш мөхәррири. Вот и алар. Вот шундый инде ике ижат иҗат кешебез. Язучыларбыз Хади Такташ, Абдурахман Абсалямов, алар темен татарлардан чыккан. Ну, бірніча авыл, көрсет ма кем ёк айда анда, адай, адай авылы шонды тәмән якларында адайва, от шонды кызыклы мэчэт, анда, көп му манара бір бірпийш манара, митриал авылы, митриалы, Тәмән якларында шонды бар стиль манараларна шонды вот остр конечнішы келекой арга, а реставрация ва Ишли башлаганнар 9-чы елларда яңа мәчетләрне киләдләр, ул чтобы бу стиль, бу инде шундый рәвеш шонда шундый иде Түмен мәчетләрендә, саклансын, хотя мәчетләр уже агачтан тәгел, кирпичтан, таштан ну бар бер вот манараларына алар. Это бу безнең Түмен вот шлай Түмен мәчетләрендә вот конечно, не только Түмен якларында, ну алар вот бу рәвешны килләр сакларга. А бу мәчет татарский юнки или Юнаволы шонды бар, Тарбеев ол, кстати, -да район ул, кстати, Сыркыда район, Сыркыда авылына якын. Бу авыл таҗи аннан бу авылдан күп кеше күчкән. Харбин якларына бүген эрта белән без археология, этнография музеенда Зиля ханум, Хабибулина белән бергә Айсулу Билаловна, Юнусова белән ачыраштык безне атаклар тарихчы белән, этнограф белән, а ишеләштек какраз шул авыл турында Аравил Харбин мәчетендә э ин берәнчә мула Имам Хатыпол и Джолавладан ничек тарален шундыйды Отвална Башкортстан якларына тигел китәргә Авотары Дальневостокка. И качан революциядан соң граждан согышыннан күбесе ак Гаскербеленбергә киттеләр Кытайга, Ихарбинга. И вот аларның алар соң 9нче елларда кайта башладылар шулавларга, йәреәтләргә, мәчетләргә аларга бу бик кызык. Вот э Татар Юнаваллы. Бу без а фоторесемне китапта э шондый сөйсем бердик Тимняковский тадж деп. Ченки бу Тадж-Махал кайсы аграда, Индияда, Хиндустанда. Вот ниндидер шондый халык талантлы киши, сымаучка şekilli, каяныл көрген Тадж-Махалны фото адамы, кемди аны көрсеткен миш үлаган ма, ол шондый шамайыл кылган. Тадж-Махал И вот Авылда, Урман и Урман из Баларда, вот Шонды Сакланган, не Дидер, известный мәчет, а вот именно Шонды Индиан, бинасын, ол Курсетерге, Ислам Исламның Лаган, Ислам архитектура на мотор ол и саклана кишляр кстати хоть кем каким хазар саклана фамилия тригулов анда и талер тригулов тригулов тегеля тригулов шла и вот он ходжаса тригулов ол без гешол Кырсаты бу, авыл вол айтылайды идеи вот мен уже сюлядым, хазыр алар кучтылар якын авылы Тархан айтылы, Тархан. Бу апалар, тэмэн татарлар апалары, не алар эшли, алар таш тарталар. Бу шонды адад баранда. Андагына, бу авыл Усть Рахмановка, татарча Аллагол авылы. Качан мэй тарыкилэ, бэзда видео да баршыл турында, ну, инда мин фото рэсэмда вақытна рэм итмичэ. А, качан вафат ше ну, обще муля майит китерэлэре булга. Шол күнгәнгәчә ке апалар таш тарталар, ну, мен таспех тарталыны эшләйтик. А, мен дә таспехдан да, вот тарталар, дуалар кылалар, зикрлар күбесе. Зикрлар әйтәләр. Шон зикрларны әйтеп, алар дуа калалар, Сон тагынны башлайлар. И вот практически весь алар. Качан майитне үтгәкенне иртә белән күмерлә алар весьтән шулай таш тарталар. Шоннан сон шолташларына алалар, изиярятка сып, прям кабрестына аларына койалар шолташларына. Вот. И ташлары, а без этого са сон ташлар а ташлары әйтә жерге китайлер, мэй ид билен бирге. А каян алар таба алар. Ташлар шонды Мордовия якларында йок, альбетті. Ташларына алар сырылар аныкларынан, яшкішлерден китерерге курортлардан. От кемнендер аныгы китә, Анталия гамы, Сочи гамы. И аннан абиге китерә капчык ташлар вот, ташлары белән алар әйтәләр, вот дингез ташлары болсын, Алар бик безгә ничекә, безгә онайлы, и вот да, и а бу әдет, әдетны факылы шундый Фатихапа, старкова, старковная Старков, селе шундый бар. Вот, ул, значит, әбиләрне, хатын-ларыны җыя, ялар белән бергә таш тарта. Үзгә буллардан, мисалы, шундый әдетне без белмибез. Вот без аны яздык Усть Рахмановка волындагына. Вот. Шондый әдәт. Ну бу әдәтләр бездә бөтен җирдә ул бар. Бу не только тәмән якларында яңгыр турында намаз, истиска намаз, ул шунда бик үтә җыр, чөнки шунда ничектер орман җайлары, ну инде әйтмәсен, што бу Азияда бу яклар инешләр бар. Ну бары бер май айының ахырында, июнь айының башында янгырлар юк. И вот качан бадаюся, овощлар уся, вот алар обязательно шундый намазны үткәрәләр. Практически Ну, хазыр алар үткәрәләр аның гидеты бер эч елда, бер кад, бер биш елда, бер кад, качан шунды каты инде жарлар. Вот, и вот бірні бір шунды намазны койдык фотога. Кырбан чалалар шол вақытта, айталар, што и мокшы халк элек шла ешли еде. Шол адат толь, не только мусульманларда, да, мокшылар тоже не дидер, кырбанлар чалайдылар. Үзінің чау күнайдылар, хатя мокшылар официально православ дейді, но қалған аларда түрлі шонды нендедір, языческі аларда бар. А, чтобы миллиард нет, что надо миллиард картин, а темен да таралар, эч миллиард татарлар, э, руслар и мокшалар, мокшалар, мокшалар макшани, эрзямас, эр, эр, эрзятегель, именно макшани, макшани э, мокша. А вот, Атюри в районе Шондебар, вот Каян Абдрахман ушел, Яклардан, Яконрак, а, Анда Мокшелар, Токзан процент, Анда Руслар практически йог. И анда татарлар, бар баркайслар, мокшы тілні бик якшы сөйлейлер алар, мокшы тілді. Бар даже, ну, біз өзі біз көрмедік, язмадық, бізге сөйлейдер, бар шында ауыл татар вәләзмесі, татарскі вәләзмі. Анда, может, икі татар, ну, бірге ачырашырға орамда, и мокшы ча сөйлерге бір-бірісі Да, вот, анда мокшы тілі бек аларга кірген, алар мокшы тіл сөзлеріні білелер, а татарлар, а мокшылар, альбетті, и татар тоже білелер. Вот сон инде бу намаздан сон алар. Аш оздыр алар. Кырбан чала алар. То есть шон дядатлар алар да бар. Ну и ахырда инде, чтобы сезны вақты гызна арам итмеске, бұрас бізді ысық шонда казы мәсі, казы мәсі нөткер алар. Біз дәшла инде бізге Хыдайталы бүлек берді бәйрәмге келерге аларға специальны біз ойламады, келдік. Аларда Татар Лунды навылында қайсы білен біз башладык от бу ага ертлардан яхрда татар Лундында без килдек каз мәсене. Алар әйт милар шунды сөз каз өмәсі, шунды ек аларда. Сөз әттіңдә просто нидер каз бәйрәме казны чалабыз, казны шунда, казны... И вот алар казны бірге авылда, ну, йырлылар әлбәтті шол вақытта, сон инешке баралар, дювалар, ничек өзге татар яқларында. И инді самы ақырчы, бу әресім ясады шундый Кощек, ну, Кощек и Детегель уже, Яш хатын София Кичимасова, Петербург Тау, Яш Аген, Яш Ол үс ата Баларнан авылын, Татар, Митриалы Авалан, Татар Авалан, Шунда Митриалы Шунда, ну, самодеятельный рассемный ясады. Татарлар Лар Кайслар Яшилар Уфада, Петербургта, Та, Казанда, Урта Азияда, Алар Шол яқларыны, Темен Касим Якларна, Хатерлилер, Аракайталар Язвакатта, и я шлер дошел я кларный я ратан мин с София вот ничего не шла я сады гос ну меня это хар елары иридем мин клядем мин качан художественный мектеп кей ири башладем клядем без нен я раткан мечт без нен митриала вланда шон да индересем где кой аргай качан без питерга килдек без шла я нан ну кургазме ты гелинде бер ничего анан Рассем Ларен Койда, когда Кишкинегина, что он Кургазмейнде и Курсетек, что и Ешлерде, не только Карт кешләр. Қайсылар бұ турмышны білділер, үс күзләри білін көрім, да? Ну, яшыларды, қайсылар зор шәрләрдэ яшилар, алар бұ яқны бик яраталы. Шунында инда біздің тамамын біз belki Бәлкі сраулар болса, сізді бик шад болыр, мін сүләшырға біздің тиман, касим турында, яқлар турында, рахмаддик зорб.